Бүгін біздің елді хәтер һәм қайғы көне нәқ 82 ел элек ертеңгі сағат 4-тә ил тарихына ең қан кыйгыч булып кіріп қалған Бейік Ватан сугышы башлана. Исәнмесез, эфирда Татарстан хәбәрдәре, студияда Фәнис Камал. Бүгінгі чыгарылышның темалары турында кыскача. Республикада сугышта һәлак булган каһарманнарны зурлап искә алалар. Безнең бабаларыбызга, безгә шушы сугышта җиңү китергән кешеләргә инде олы рәхмәтебезне шулай җиткерәбез. Татарстанда хәтер һәм кайгы көне ничек узуы хакында Инзилә Хусаинова. Казан авиация заводына елына 20 Ту-204 самолетын ясый башлау өчен күпме вакыт, финанслар һәм өстәмә эшче көчләр кирәк булачак. Ждем от вас 20 лайнеров ежегодно. Михаил Мишустин заводка эш сәфәре вакытында нинди бурычлар куйды һәм нинди карарлар игълан итте. Гөлназ Сайфетдинова репортажы. Табибларга игътибар һәм хөрмәт. Һәр балаларның комнатасы була, алар бик шат. Бүген Казанда медицина хезмәткәрләренә өр-яңа фатирлардан ачкычлар тапшырдылар. Аларны Илгиз Шәкүров та котлап кайтты. 1941 елның 22 июнендә Бейік Ватан сугышы башлана. Безнең илдә сугыш афаты кагылмаган гаилә калмый. Бүген иртәнге 4-тән Россиянең барлык төбәкләрендә ватанны саклап, яу кырында башын салганнарны, әсирлектә һәлак булучыларны, тылда ачлыктан үлүчеләрне искә алдылар. Иртәдән үк Татарстан район шәһәрләрендә халык һәйкәлләр янына чәчәкләр алып килде, мәңгелек ут янында тын калып торды. Дәүләт оешмаларында тәүлек буе әлемнәр төшерелде, аларга кара тасма бәйләнгән. Көндезге 12 тулып 15 минутта ил буенча 1 минут тынлык игълан ителде. Халык сугыш корбаннарын искә алды. Бу вакытта телевидение, радио тапшырулары туктап торды. Сәүдә үзәкләре, кайбер оешмалар җәмәгать транспорты эшләмәде. Шул рәвештә 27 миллион совет кешесенең гомерен алып киткән сугыш турындагы тарихи хакыйкатьне саклауга өлеш керттеләр. Россиядә тарихны кадерли беләләр һәм илне душманнан саклаучыларга һәр вакыт хөрмәт белән караячаклар. Бүген Казанга эшлекле сәфәре вакытында Россия премьер-министры Михаил Мишустин шулай дип белдерде. Ул Татарстанга көн үзәгендә килде, аны авиация заводы аэропортында Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов белән Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров каршы алды. Михаил Мишустин аэропорттан җиңү паркына юл тотты. Рөстәм Миңнеханов һәм Игорь Комаров белән алар Бейік Ватан сугышында һәлак булганнарны искә ала. Дон мемориалында урнашкан мәңгелек утка чәчәк салдылар. Татарстаннан фронтка 700 мең кеше киткән, аларның яртысына туган ягына әйләнеп кайту насыйп булмый. Сугыш елларында республика көчле тыл үзәге булып саналган. Безгә 70 предприятие эвакуацияләнә. Татарстан халкының тырышлыгы нәтиҗәсе буларак Казанга хезмәт батырлыгы шәһәре исеме бирелгән иде. Татарстанның хезмәт батырлыгы исеме алган 20 предприятиенең берсе Казанның авиация заводы. Бүген премьер Михаил Мишустин монда авиация тармагын үстерүгә багышланган зур киңәшмәдә үткәрде. Һәм монда берничә мөһим яңалык та җиткерделәр. Ту-204 самолетын күпләп җитештерү өчен заводка Милли иминлек фондыннан 41 миллиард 800 миллион сум акча биреләчәк. Бу президент Владимир Путин карары. Михаил Мишустин бүген монда эш барышы белән танышты, хезмәткәрләр белән аралашты. Тулырак Гөлназ Сайфетдинова. Заводка килүгә үк Михаил Мишустин цехларга юл тота. Аны биредә барган үзгәрешләр белән таныштыралар. Монда хәзер Ту-204 пассажир самолетлары, Ту-160 ракета йөртүче очкычларны җыялар. Хөкүмәт рәисе Рөстәм Миңнеханов, Игорь Комаров, Сергей Шемезов, сәнәгать һәм финанс министрлары затып йөри. Ил җитәкчелеге авиация тармагын үстерү максатын куя һәм булышлык күрсәтә. Узган ел комплекслы программа расланды. Аның буенча 2030 елга илдә 1000нән артык пассажир самолетлары җитештерелергә тиеш. Һәм монда Казан заводының аеруча әһәмиятле булачак. Казан авиация заводы яңарыш кичерә һәм мөмкинлекләрен арттыра. Максат билгеле, авиакомпанияләрне чит илнекенә алмашка үзебезнең самолетлар белән тәэмин итү. Бүген заводта елына 10 Ту-204 эшләп чыгара алу өчен егәрлекне арттыралар. Главное преимущество этой модели – полная оснащенность отечественными комплектующими, включая российские двигатели ПС-90А. И, конечно, очень важно наращивать строительство таких лайнеров. Бу максатларга заводка президент карары белән өстәмә акча бүлеп биреләчәк. По согласованию с президентом я хочу сообщить вам решение, которое принято. Это выделение 40
1,8 миллиарда рублей из Фонда национального благосостояния на этот проект. Егерлікні арттырудан қала тағын 2000 қызметкер керек болашақ. Ұшқышларға ихтияж зор. 20 самолетқа келішу бар. Тағын 67-сіне ниетлер турында келішу имзаланған. Тағын шуның қадарына заказ болырға тұра. Мы сдаем большой корпус, где уже можем развернуть производство этих самолетов. Значит, финансовые вопросы мы решим. Детально проработано, где какое оборудование закупается, какие нужны нам помещения, здания. Мы, Михайлович, все возьмем на контроль и будем реализовать ту задачу. Хәзер заводта кулланыла торган станокларның күбесе безнең илдә җитештерелгән, яңарту барышында читнекен үзебезнекен алыштыралар. Менә бу цехта вакуумлы җайланмада зур конструкциялар эретеп ябыштырыла. 2016 елдан цехтагы җайланмаларны 80%-ка яңартканнар. Нәтиҗәдә электр энергиясен 3 тапкырга азрак куллана башлаганнар. Скорость буенча тизрәк. Барда тиз бара икән, минимальный дефектлар белән. Бүген заводта 8000 ярым кеше эшли, квалификацияле кадрлар җәлеп итү буенча эш бара. Бүген Михаил Мишустин предприятие хезмәткәрләре белән дә аралашты. Алар премьердан хезмәткәрләргә нинди ярдәм бар һәм булачак дип кызыксынды. Мы на сегодняшний день субсидируем стоимость аренды жилья до половины. И сегодня, по-моему, в Татарстане около 17 организаций, которые участвуют в этой программе. Надо посмотреть, поскольку это в первую очередь производство необходимой продукции для, в том числе, нужд специальной военной операции, в какой операции участвует ваше предприятие, и подумать, как предприятие ВАК в эту программу привлечь. И Денис Валентиновичу такие поручения дам. Кадрлар әзерләү өчен махсус сыйныфлар ачыла, ел ахырналарның саны 300-гә җитәчәк. Яшьләрне мәктәп бусагасыннан ук кызыксындырырга кирәк ди хөкүмәт башлыгы. Үсеш өчен мөмкинлекләр күп. Самолетларны төзү генә түгел, сервис куллану, яңарту тулы цикл булдырылырга тиеш. Михаил Мишустин завод үз алдына куелган бурычларны башкарып чыгуына тулы ышанычын җиткерде. Гөлнас Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Казан авиация заводында Михаил Мишустин белән Рөстәм Миннеханов аерым очрашып та сөйләште. Хөкүмәт рәисе билгеләп үткәнчә, бу очрашу илнең иң танылган авиация предприятиесендә уза. Аның алдына куелган бурычларның берсе елына 20 очкыч җитештерү. Россия президенты әлеге проектны хуплый һәм бу эшне башкара алачагыгызга ышанам ди Михаил Мишустин. Все решения приняты, президент поддержал, в том числе выделение средств из Фонда национального благосостояния. И то, что сегодня мы видели, это обсуждение всех планов по масштабу, по масштабированию производства. Думаю, что фактически задача решаемая. И уверен, что нарастить вы сможете это до 20 изделий в год. И вообще поддержка этой отрасли – важнейшее направление для обеспечения технологического и экономического суверенитета страны. Сегодня для этого завода это судьбоносное мероприятие. На самом деле, по большому счету, мы построили новый завод, и сейчас ее дооснастим, и он будет способен выполнять все и государственные задачи, связанные с оборонно-промышленным комплексом, но и гражданской авиацией. Рөстәм Миннеханов билгеләп үткәнчә, барлык куелган бурычларны шул исәптән Ту-204 самолетын чыгаруны завод тулысынча үтәргә әзер. Санкциялар кертелсә дә, республиканың сәнәгать өлкәсе үсеш юлында тулаем төбәк продукты триллион ярым сумга җиткән. Бу кризиска каршы вакытында күрелгән чаралар һәм ил башлыгының теләктәшлек күрсәтү нәтиҗәсе ди Рөстәм Миннеханов. Если взять зарплату, тоже она растет на 15% за первый квартал выросли. Да, средняя зарплата по республике, она составляет 55 тысяч рублей. И самое главное, на рынке труда у нас, наоборот, рабочие кадры нужны. У нас зарегистрированная безработица составляет 0,33. Она очень низкая. Наоборот, мы думаем, откуда привести кадров, что можно сделать. Предприятиеләргә кадрларны хәтта Урта Азия һәм Африка илләреннән җәлеп итү планы бар, чөнки эшче кулларга кытлык зур. Махсус икътисади зоналарда предприятиеләр артып тора. Күп кенә инфраструктура проектлар тормышка ашырыла. Әйтик, М12, М7 трассаларының Татарстан аша уза торган участокларында эшнең хәзер кызган чагы. Социаль объектлар да төзелә. На самом деле, таких объемных государственной поддержки с федерального бюджета за весь период моей работы в республике мы еще не видели. И
чтобы нас Всевышний не бросил. Вот эта работа дальше была продолжена. Люди это видят и очень благодарны руководству страны. Татарстанның сәламәтлек саклау тармагы өчен бүген күркәм вакыйга булды. Казанның Дәрвишләр бистәсендә яңа балалар сырхауханәсе ачылды. Бу объектның мөһимлеген тантанага Россия сәламәтлек саклау министры Михаил Мурашканың килүе күрсәтеп тора. Ул Рөстәм Миннеханов белән берлектә Казанда медицина хезмәткәрләре көненә багышлап уздырылган 2 зур вакыйгада катнашты. Яңа сырхауханә искесеннән 6 тапкырга зуррак һәм монда 11 000 балага хезмәт күрсәтәчәкләр. Символик ачкыч 6-нчы балалар сырхауханәсендә сабыйларны дәвалау өчен яңа юлларны да ача. Бу 4 катлы бинада хәзер аларның сәламәтлеген иң заманча технологияләр буенча ныгыталар. Ачылышында Россия сәламәтлек саклау министры белән Татарстан рәисе дә катнашты. Очень приятно, что сегодня детскому здравоохранению уделяется такое колоссальное внимание. Буквально. Илебездә балалар сәламәтлеген саклауга зур игътибар бирелә. Бу бик тә сөендерә. Атна саен диярлек алар өчен тернәкләнү үзәкләре, стационарлар кулланышка тапшырабыз. Бүген заманча сырхауханә ачыла. Ул уңышлы эшләсен иде. Это один из объектов, который мы совместно с нашими федеральными коллегами реализуем в республике. Их достаточно много. Михаил Ильич, вот все ваши наставления в части работы, тех показателей, которые мы должны достичь, они будут обеспечены. Кунаклар сырхауханәдә булдырылган уңайлыклар белән дә танышып чыкты. Монда үзебездә җитештерелгән УЗИ, рентген, физиотерапия җиһазлары кайтартканнар, дәвалау физкультурасы белән шөгыльләнү бүлмәсе бар. Ашказаны, сулыш алу юллары авыруларыннан интеккәннәр өчен 10 урынлык көндезге стационар эшли. 125 табиб хезмәт куя. Собственно, поликлиника штатлары артты, оборудованиелар яңа килде. Һәрбер участковый врач үзенә отдельный кабинетта эшли. Кешеләр күп чиратта тормыйлар. Физик мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен дә уңайлыклар булдырылган ял һәм уен зоналары бар. Ана һәм бала бүлмәсендә Рөстәм Миннеханов белән Михаил Мурашка игезәк кызларның хәлләрен белеште. Бу Алия, Әлфия. Шортлар әлбәттә. Игелекле балаларыбыз. Бәхет китерсен. Әлеге бинаны 2 катлы иске сырхауханә урынында 1 ел эчендә торгызганнар. Эшләр сәламәтлек саклау илкүләм проекты буенча алып барыла. Төзелешенә республика һәм ил бюджетыннан 680 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Бирдә көненә 180 баланы кабул итә алалар. Кирәк икән 400 кешегә хезмәт күрсәтеп була. Хәзер без галокамерда, аны әле шулай ук тоз бүлмәсе дип тә атыйлар. Монда сулыш органнары авырулары булган балаларны дәвалыйлар. Бу республиканың медицина оешмалары өчен зур яңалык, чөнки моңарчы сырхауханәләрдә мондый бүлмәләр булмаган. Дәрвишләр бистәсендә 11 565 бала яши. Элек алар 6-нчы хастаханәнең 2 филиалында дәваланган. Кайбер белгечләргә шәһәр үзәгенә барырга туры килә. Хәзер исә табибларның барысы да бер урында кабул итә. Лекесе кичкенә иде, коридорлары тар, балаларга уйнарга урын юк. Бер-беребез кагылып, сугылып йөридек. Монда Бәләкәч республика программасы буенча бушлай сөт продуктлары бирү үзәге дә бар. Тәүлек әйләнәсе травматология пункты эшли. Рүзәл Шарипов, Рәмзли Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанның 30 табибы яңа фатирлы да булды. Алар М14 микрорайонында урнашкан йортка күченә, гаиләләрне үй туе белән котларга Михаил Мурашка белән Рөстәм Миннеханов килделәр. Какая тут красота, зелень у нас. Любовь Малыхина йогышлы авырулар хастаханәсендә табиб булып эшли. Социаль ипотека буенча яңа фатир алу мөмкинлеге турында ишеткәч, тәвәккәлләп документлар тапшырганнар. Һәм менә 1 елда узмаган Малыхиннарда үй туе. Гаиләне бу шатлыклы вакыйга белән котларга Россиянең сәламәтлек саклау министры һәм Татарстан рәисе шәхсән килде. 3 бүлмәле фатирда. Алар беренче кунаклар. Очень рада, светлая, новая такая квартира. Якты мотор яңа фатирыбызны бик көттек. Моңа кадәр яшәгәне кичкенә иде. Эшкә йөрүдә уңайсыз булды. Бу район табиблар өчен менә дигән. Очень довольна с новой квартирой. 255 фатирлы яңа йорт М14 микрорайонында урнашкан. Бүген бирегә 30 табиб гаиләсе күчендә. Михаил Мурашка Татарстанда табибларга ярдәм чараларының даими күрсәтелүен билгеләп узды. Важно, чтобы каждый регион
осуществлял меры поддержки для медиков. Һәр төбәктә табибларга карата игътибар булу мөһим. Бу яшь белгечләрне җәлеп итү өчен кирәк. Татарстан хөкүмәтенә рәхмәтемне җиткерәм. Табибларга карата булган хөрмәт күңелне сөендерә. Эта площадка, она в первую очередь она нацелена для обеспечения кадрами наших медицинских учреждений. Я считаю, что географически, экологически и по всем параметрам эта зона очень комфортная для проживания и удобная. Поэтому мы поздравляем вас с новыми квартирами. Эшләре зуң булсын, йортларыгызда тынычлык булсын, уңышлар сезгә. Бүген яңа фатир ачкычы алган гаиләләр арасында яңа гына өйләнешкәннәре дә инде берничә бала тәрбияләүчеләре дә бар. Һәр балаларның комнатасы була, алар бик шат. Алар кичә уже миңа әйтәләр, әти кашан барабыз? Ни квартирага тиеп. Бүген бик шатлык көн безнең бүген. Монда бик матур, агачлар күп. Өйдә бик матур, бик шатбыз. Эшкә якын, машинада бик җиңел барып җитәргә монда. Бүген бирелгән фатирларның күбесе 3 бүлмәле, алар яшәү өчен тулысынча әзер. Хәтта сантехника җиһазлары һәм электр плитәләре дә куелган. Микрорайонда уңайлы тормыш өчен барысы да әзер диярлек. Йорт янында гына машина кую урыннары, спорт һәм балалар өчен уен мәйданчыклары бар. Кыскасы инфраструктура көннән-көн яхшыра. Уңайлы тормыш өчен безнең монда М14 микрорайонда бүтән шартларда бар. Садик эшләп килә. Бу елны без М14 янында гына 186 лицей яңа мәктәп ачабыз. Һәм инде бүгенге көндә 3000-нән артык кеше яшәсә монда 2028 елда 6000-нән артачак инде һәм шуңа күрә алга табада безнең планда мәктәпләр һәм садиклар төзү. Әле гыйнвар һәм март айларында гына М14тәге 2 йортта табиблар яши башлаган иде. Киләчәктә медицина өлкәсендә эшләүче тагын 700 кешегә моннан яңа фатирлар биреләчәк. Илгиз Шакуров, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. 22 июнь хәтер һәм кайгы көне вакыйгаларына әйләнеп кайтабыз. Рөстәм Миңнеханов бүген социаль шелтәргә ролик урнаштырды. Анда яшьләр сугышның беренче көне турында шигырь сөйли. 1941 елның 22 июнь иртәсендә Гитлер вахшиләрчә Советлар Союзына басып кирде. Миллионлаган совет кешесе үз гомерен аямыйча ватанны яклады. Каһарманнарга мәңгелек дан дип язган республика рәисе. Ватанны яклап көрәшүчеләрне искә алу чаралары Татарстанда төнле үк башланды. Казан хәтер шәме акциясенә кушылды һәм сугышның утлы рәсемнәрен дә ясады. 22 июнь төне Казан урама караңгы тынлыктагы шәм ялкына. Ул кан куйгыч сугышның һәр йөрәктә сакланган хәсрәт уты сыман. Шәмнәр тотып йөзләгән кеше атлый. Максим Горький паркыннан юл алып, Миллениум күпере аша җиңү паркына таба баралар. Фәнис Менәваров кулындагы шәмен бабасы истәлегенә кабызган. Ул 1941 елда Бөек Ватан сугышына китә. Яу кырында ятып калган. Бу чара әби-бабаларыбызның батырлыгын онытмаска ярдәм итә. Алар безнең якты киләчәгебез өчен тырышкан. Алар белән гыгырланып яшибез. Роман Тургеневның бабасы Ленинградны камалыштан азат итүдә катнашкан. Кан кыйгыч бәрелешләрдә халык була. Аныга аның туганнар каберлегендә җирләнгәнен ачыклаган. Анда барып, батыр бабасы рух алдында баш ия. Надаем дань уважения всем погибшим. Без ватанны саклап көрәшкән һәм яу кырында һәлак булган кешеләрне хөрмәтлибез. Киләчәк буын имин тормышта яшәсен өчен алар үз гомерләрен кызганмаган. Җиңү паркында ватан каһарманнарын 1 минут тынлык белән искә алдылар. Мәңгелек ут янына чәчәк салдылар. Сугыш батырлары рух алдында баш ию чарасында волонтерлар, төрле оешма хезмәткәрләре, ветеран, чик сакчылары катнаша. Соғысның беренче көненнән пограничниклар 85 мең пограничник басты на защиту безнең илебезне. Онытырга ярамый, безнең историяларны белергә тиешбез. Бу кадрлар узган кичтә төшерелгән Җиңү паркында 25 мең шәм кабыздылар. Алардан данлыклы Т-34 танкының сурәтен ясыйлар. Татарстан колхозчысы дигән язу аның халык телендәге атамасын аңлата. Бу танк Бөек Ватан сугышы чорында иң популяр хәрби техника саналган. Безгә шуннан бу идея килде, чөнки менә Саба районы яшьләре 1942 елда шундый инициатива белән чыкканнар. Инде акчалата җыеп, шушы танкларны алып инде фронтка җибәрергә дигән. Шуннан да алар бик зур суммада акча җыеп, 200 ләп танк инде ясап җибәрә алганнар. Әби-бабаларның сугышта катнашканнары онытырга тиеш түгел.
Арны истә тотырга кирәк. Сугышның утлы сүрәтләре акциясе бөтен ил буйлап үтә. Казан анда шәмнәр иң күп кулланылган шәһәр. Хәтер чарасында СВО зонасыннан ялга кайткан хәрбиләр дә катнашты. Нацисты решили завоевать. Ул вакытта нацистлар безнең илне яулап алырга теләгән. Шушы ук хәл хәзердә кабатлана. Без батыр ата-бабаларыбызның дәвамчылары, үзебездән соң киләчәк буынны да чын каһарманнар итеп тәрбияләргә тиеш. Иртәнге сәгать 4 Казан хезмәт батырлыгы шәһәре стелласы. Аркадий Гайдар исемендәге яшьләр үзәге вәкилләре моннан Урицкий паркына таба кузгалды. Алар үткән ел 1418 метр. Бөек Ватан сугышы да 1418 көн дәвам иткән. Бөек Ватан сугышында минем әни ягымнан Сәми була бабай катнашты сугышта. Ул 1942 елда фронтка китә. Берлинга хәле җитте ул һәм 45 елда Улаш Крисенсел ехать. Бүген башкаладагы һәйкәлләр янында кызыл кәнәферләр, янып торган шәмнәр күрергә була. Инзилә Хөсәйнова, Алия Сабирова, Алмаз Заетдинов, Яңа гасыр каналы. Татарстанда яшьләрне ватанпәрвәрләр итеп тәрбияләү өчен нинди эшләр башкарыла? Татарстан Дәүләт Советы депутатлары бу турыда Фәрит Мөхәммәтшин җитәкчелегендә күчмә утырышта сөйләште. Питрәч районында җыелып фикер алыштылар. Бүгенге көндә республикада 1 миллионнан артык егет-кыз бар. Аларны туган илләрен яратучы итеп тәрбияләү өчен кем җаваплы? Бу хакта Илдар Сафиуллин. Татарстан Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин һәм күчмә утырышта катнашучылар Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алды. Советлар Союзы герое Галимҗан Камалиев һәйкәленә чәчәк салдылар. Фәрит Мөхәммәтшин 22 июньнең илебез тарихы өчен әһәмиятле дата булуын билгеләп үтте. Этот день нашей памяти и скорби по воинам, не вернувшимся с полей сражений, по миллионам мирных соотечественников, женщин, стариков, детей. Соңыннан яшьләрдә ватан пәрвәрлек хисен тәрбияләүгә багышланган күчмә утырышта Яңа Шигали авылындагы күп функциялы лицейга җыелдылар. Мәктәпләрдә бердәм дәүләт имтиханына әзерлек, тыгыз укыту системасы әйнде өйгә кайткач бик күп үй эшләре. Буш вакыт кала икән, шунда ук телефонга һәм интернетка ябышалар. Яшьләргә үзләренең кыйблаларын табу өчен дөрес тәрбия бирергә вакыт каламы? Депутатлар нәкъ менә бүген тарих яктан әһәмиятле көндә шушы мәсьәләгә алынды. 2014 елдан бирле Татарстанда патриотик тәрбия программасы гамәлдә. Для осуществления практической деятельности центров. Аның нигезендә форпост җиңү дип аталучы хәрби спорт ярышлары уза. Ватанпәрвәрлек лагерьлары бар. Киләчәктә тагын да зуррак эшләр башкару өчен безнең тәрбия буенча яңа программабыз бар. Аны тормышка ашыру өчен финанслау мәсьәләсен карауны сорыйм. Фәрит Мөхәммәтшин бу эшне башкарырга шандырды. Нинди кыенлыклар бар, шуларны җиткерегез. Хәл итү юлларын карыйк ди ул киңәшмәдәгеләргә. Белем бирү программалары елдан ел камилләшә бара дип сөйләшәбез. Аларда ул эчтәлек арта барамы безнең? Чираттагы сорау мәгариф һәм фән министры урынбасарына Марат Әхмәтов мәктәпләрдә тәрбия эшләре ничек башкарыла дип кызыксына. Во всех уроках у нас обязательно есть компонент воспитания. Ул гел булган бүген генә түгел, бүген генә көндәге эш түгел. Но тем не менее мы сегодня понимаем, что мы немножко упустили в свое время и ударились в подготовку качественного, хорошего образования, в подготовку к тому же ЕГЭ. Күчмә утырышта әйтүләренчә, ватан пәрвәрлекне мәктәпләрдә тәрбияләү генә аз. Фәрит Мөхәммәтшин әйтүенчә, моңа гаиләдә нигез салырга кирәк. Тәрбияне арттырырга гаиләдә. Беренчедән, менә тәрбия гаиләдә бирелә, ата-анадан. Ничек үзеңне тотасың, ничек үзеңне күрсәтәсең балаларыңа, алар беренче синнән үрнәк алып, тәрбияне алып яшиләр. Тәрбия бирә торган тагын бер мөһим урын яшүсмерләр клублары. Андагы эшне күрү өчен депутатлар Казанның Лимонад клубына килде. Ул 2016 елда ачылган. Монда һөнәрчелек, музыка, театр, нәфис спорт түгәрәкләре эшләп килә. Бер үк вакытта 150 бала шөгыльләнә ала. Казанда шундый 66 клуб бар, анда 18 мең яшүсмер йөри. Россиядә күп милләтле халык һәм әгәр без тарихны белмәсәк, кем икәнен без белмәсәк, онытсак, ул уже патриотизм булмый. Бүгенге чыгышларга нигезләнеп депутатлар яшьләрне тәрбияләүгә кагылышлы һәр сорауны җентекләп өйрәнергә һәм тәкъдимнәр кертергә тиеш. Фәрит Мөхәммәтшин шундый бурыч куйды. Моннан тыш ел ахырына кадәр Татарстан Дәүләт Советына патриотик тәрбия турында закон проектын кертергә җыйналар. Әлегә ул әзерләнеп килә. Питрәч районыннан Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Хәзер реклама, оннан соң һава торышы турындагы мәгълүмат белән сезне Эльвина Насыйбуллина таныштырыр. Сау-сәламәт булыгыз.
Огромный ассортимент портьерных тканей. Феерия, Тукая, 58. Дорога на дачу лежит через Оби. Все для сада и отдыха по привлекательным ценам. Оби, чтобы дача радовала. Казань, проспект Победы 141, корпус 2. Все лето в Казанском цирке. Легендарный цирк Никулина. Подари себе счастье, и все будет хорошо. Премиальный внедорожник Exit – это технологии, комфорт и уверенность на дороге. Только в июне в Exit-центре РРТ с выгодой до 1 миллиона рублей. Пройдите тест-драйв на Чуйкова 54Б. Звоните 207-2080. Лента поздравляет с праздником Курбан-Байрам. С 22 июня по 2 июля. Молоко Вкусняев 57 рублей. Во всех магазинах и с доставкой. Лента. Купи квартиру в Елабуге прямо у застройщика. Жилой комплекс «Звездный». Удобное расположение, хорошая инфраструктура, комфорт для больших и маленьких жителей. Контрибуция түләмәс өчен. Динебез, милләтебез мәсхәрә ителмәсен өчен, буй җиткән кызларыгыз хур булмасын өчен милли сармая, акча кирәк. В аптеках Фармленд летняя фишка. Покупай в Фармленде, получай фишки, обменивай на подарки. Подробности в аптеках и на сайте farmland.ru. Максимально низкие цены. До 25 июня кондиционеры от 13 990. Погода в доме. Журналистов 101А, Горьковское шоссе 30, проспект Победы 78. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикада явым-төшем норма күләменнән түбәнрәк. Киләсе минутларда тулырак танышырбыз. Даниил Мастерда үзегез теләгән корпуслы җиһазны эшләтү җәйкене арзанрак. Лето промокодын әйтегез һәм индивидуаль заказга 20% ташлама алыгыз. Казандагы 267-166 телефоны буенча хәзер үк шалтыратыгыз. Яндекс Погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк көнчыгыш бөгелмә баулы кайда болытлы һава явым-төшем ихтималы зур түгел. Температура көндез якынча 17 градус жылы, төнлә 9 градуска кадәр жылы. Төньяк көнчыгыш түбән Кама яршаулы Алабугада шулай ук болытлы. Һава температурасы 18 градуска кадәр күтәреләчәк. Төнлә уртача температура +10 градус. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава, көндез уртача температура монда да +18 градус. Төнлә 9 градуска кадәр жылы. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта болытлы һава, көндез якынча температура 19 градус жылы, төнлә +8 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә алмашынучан болытлы һава, көндез якынча температура 20 градус жылы, төнлә 10 градуска кадәр жылы. Чистай, Әлмәт, Мамадышта, монда да болытлы һава, көндез уртача температура 18 градус жылы, төнлә +7 градус. Шимбә явым-төшем ихтималы зур булачак дип фаразлый синоптиклар. Сезнең өчен файдалы мәгълүмат. Ратные края, Туган як агрофирмасы үзенең 20 еллык юбилей уңаеннан Татарстан халкын һәм кунакларын 2023 елның 1 июлендә Мөслим районының Милләт Томак авылында узачак Сабан туй бәйрәменә чакыра. Башлана 16 сәгатьтә. Рәхим итегез. Хөрмәтле Татарстан Республикасы халкы һәм кунаклары, Туган як Родные края җәмгыяте быел үзенең юбилеен билгеләп үткәрә. Безгә 20 ел юбилей хөрмәтенә сезне 1 июль көнне Мөслим районының Мәлләтамак авылында узачак Сабан туе бәйрәменә чакырабыз. Программада бәйрәм концерты, кыйммәтле бүләкләр уйнату, махсус кунаклар, Татарстанның халык артисты Резида Шарафиева, Татарстанның һәм Башкортстанның ат казанган артисты Ришат Төхвәтуллин. Башлана 16 сәгатьтә. Сезне бәйрәмгә көтеп калабыз. Нужно выбрать подарок? С Флауау это легко. Например, этот торт. Или этот на 1 миллион подписчиков. Для бати. На день рождения и на просто так. Даже для тех, кто очень далеко. На Флауау есть подарок для каждого. Скачивайте и поздравляйте. Әгәр кемдер кәефсез һәм күңелсез йөри икән, Флауау гадәти булмаган бүләкләр маркетплейсыннан сюрприз ясагыз. Россия буйлап 30 минут эчендә китереп бирәләр. Тропик чәчәкләрдән букет һәм телеңне йотарлык капкейклар яхшы кәеф бүләк итәчәк.
Башкалабыз Казанда болытлы, һава явым-төшем ихтималы зур түгел. Көндез 21 градуска кадәр җылы, төнлә якынча температура +10 градус. Җил уртача тизлектә, атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 48%. Җирнең магнит кырытыныш. Бүгенгә менә шулар. Студияда Эльвина Насыбуллина иде. Сау-сәламәт булыгыз.